Наконец-то дождались. Там биротнадан соң татарлар юк. Теге сесми пишут. Татарлар бар. Біз Путин белән тудык, Путин белән үләчәкбез. Булды, сен кит, сен безгә кирәк түгел. Сәлам дуслар, біз тагын кайтып карыйбыз, ләкин бу елсы бернинди дә вәгъдәләр бирмибез. Безне татар дөньясындагы Ларин дип атарга була, ләкин кемнәр аңлагандыр, кемнәр аңламаса, аңламагыз. Һәм без бүген дүртәү сезнең белән 30-40 минут дәвамында мин Ильяс булачак һәм Шулпан. Тукта, нигә алай таныштырасың син? Мин үземне таныштыра алам. Хәерле көн дуслар, хәерле иртә, иртәнге подкаст безнең Ильяс белән бүген мин Шулпан һәм Рәйдә һәм Рәфидә. Хәлләрегез ничек? Әйбәт, иртәнге подкаст бит. Синең ни хәл? Минем дә әйбәт. Сезне күптән күрмәгән кеше сагын сорыйм. Сагындыгызмы шулай сөйләшеп утыруларны? Әйе, мондый аралашулар бит инде безгә бик Ярты елга бер. бер тәти. Күрешмибез дә. Барларыбыз да аерым. Нәрсә турында сөйләшәбез без бүген? Мин әле подкастның исемен дә уйлап куйдым. Алдан уйлап куйдым. Нәрсә дигән? Әйтмичә тор инде. Юк, монда подкастта бар тыңлаучылар бит башта исемне күрәчәкләр, аннары гына подкаст тыңлаячаклар. Без инде беләчәкбез алдан ук. Астан шакыдылар дип аталар. Өстән кирәк иде. Юк. Русларда шундай мем бар бит. Мы думали, что это дно, но снизу постучали. Бу әгәр дә карасак, безнең һәрбер тем бүгенге сөйләшәк теманың һәрберсенә туры килә. Әйе. Дөрес. Темаларга килгәндә. Сөйләшәкбез без бүген Россиядә ике проблема бар диләр. Җүләрләр һәм юллар түгел, коронавирус һәм конституция. Һәм тагын конституция әлбәттә үзе проблема түгел, ләкин шулай да дәүләт эшләре минем белән килешмәс. Сөйләшәкбез бүген без конституция, коронавирус, мәктәптәге дежурство турында һәм Бик мөһим темаларның берсе, ул да һәм булса 75 елга. Әйе. Кызлар, коронавирус ниһаять Казанга да килеп җитте. Ниһаять, сәгъдәт. По нашему прогнозу где-то вот с 11-16 у нас должен быть все же наконец-то появиться коронавирус в стране. Кичә билгеле булды Татарстанда беренче Очрак теркәлде. Әмма бу Татарстан кешесе түгел, шуны әйтергә кирәк. Әйе. Бу безгә каяндыр теге завозной. Завозной. Юк, Айдаралар хөрмәттәсең. Хөрмәт итүем көчле хәзерге. Матбугат чаралары шулай дип язып чыккан иде. Завозной бит инде ник. Татарлар алар монда минем хәзер китә расизм бераз гына. Белмим, халыкларны бүлү. Национализм, но коронавирус мине шундыйга әверелдерде. Нигәдер мин хәзер татарлар шундый теге чиста һәм бернинди авыруларга да бирешми торган халык итеп күрәм һәм без булдырабыз дигән безнең шигарыбыз миңа калса хәзер Безгә Һәм туры килә. биротнадан соң татарлар юк. Теге сесми пишут. Татарлар бар, татарлар коронавирустан курыкмый. Дыр шәт. Урамда йөрегез. Син нишләп урамда йөрергә куркасың санашта? Мин урамда йөрергә курыкмыйм. Син ник куркасың? Мин контактировать итәргә куркам, чит кешеләр белән. Мин бит әйтмим теге ниям дип. Юк. Татарлар ширләми дисең бит. Авырмы дисең. Әнә бит Франциядә килешеле татар кешесе түгел. Ул Татарстанда ничек? Ну бит инфекционкада. Ну бит Татарстанда ничек яшәгән, аны бит сразу килү белән инфекцион. Килү белән үзенегән. Үзе мин авырыйм фәлән дигән. Алайса куркыныч юк инде. Дип уйлыйм. Гомумән ул татарларга куркыныч түгел. Нәрсә килгән шунда? Татарларның вакытта менә. Татарларның Как будто туризм. Начало. туризм, татарларның шпишмагы. Әйе, дөресен әйткәндә көлке белән, әмма дә ләкин барыбер бу проблема, бу вирус дип әйтик, бик Ул безнең ишекне шакыды. Әйе, бик җитди оборотлар алды дип әйтик инде, чөнки шул ук хәтта шире куркытмаса да, шире белән авырмын дип курку һәм паникага бирүле безне күбрәк авыр басабыштыра, миңа калса. Сезгә ничектер? Карабудайлар алдыгызмы әле? Киетләрдән. Карабудайлар турында сөйләшәбез, ләкин башта интернеттагы фейклар турында сөйләшәк, чөнки алар
игътибар иттегезме, алар әлеге фейклар Казанда карантин башланачак дигәч кенә барлыкка килде. Башта мәсәлән теге әле коронавирус турында сүз булмаганда, берсе дә анда РКБда эшләүчеләр дә бернинди голосовойлар яздырмый иде, бернинди интернетта да хәбәрләр чыкмый иде. Сез нинди фейклар ишеттегез әлеге хәбәр турында, коронавируска Иң бәйле? беренче фейк ул РКБда 2 кеше үлде дигән хәбәр. Анса Берсе 21 яшьлек кыз, гомумән яшьләр дип. Татар апостолаты. Мин РКБда эшлим һәм моны әйтергә ярамый, ләкин мин әйтәм дип. Совершенно секретно. Яшәргә таралды. Уланда классташлар булгач кына әйтәм сезгә ди. Ниндидер үлеш. Кимтә образым безгә килеп җитте. Хәерле кич, классташлар. Теге смех дигәннән дөрестән дә критический, теге совершенно секретный инде ул. Секрет булса да классташларга әйтәм. Безнең уже РКБда 1 яшь егет үлгән иде. Суббота көнне тагын бер 21 год девушка умерла. Хотя все это засекречено. Тут точно уже коронавирустан. Шуңа күрә теге балалар белән общественный җирләргә чыкмагыз. Мәзәкләр инде тагын. Дөресен аңлаганмын, шулай башына кирпеч төшеп үлгән. Белмим инде. Ансы кичә таралды. Мин менә ул РКБны шоу кичәгенә генә ишеттем, дөресен әйткәндә. Теге РКБда 2 кеше үлгән классташлар дигән. Сәер тыелды ул миңа. Шулай теге син җибәргән иде, Кытай кешесенең тавышы. Мин аннан ничә тапкыр көлгәнмендер, белмим, яңа сәер тыелды. Ничек дәвалану Сиңа буенча? килдеме ул? Килде. Әле бу бит бу беренче хәбәрләр, хәтерләсәгез, Diamond Princess дигән круиз лайнерында. Круиз лайнердан 8 кешене эвакуациялаганнар иде Казанга. Һәм шуннан соң әлеге хәбәрләр әкрен-әкрен генә тарала башлады. Һәм шундый бер хәбәр килеп ирешкән инде WhatsApp'тан. Миниханов экстренный вывез из РКБ свою маму дип. Һәм тагын шул чордан тагын бер язма, бер хәбәр. Влад вчера отвез в инфекционку 8 человек. Принимают в масках и в костюмах. Обработки машин. Типа җитте һәм урамга чыкмагыз, балалар белән йөрмәгез бер кайда дип. Әле бит бу вакытта карантин игълан ителмәгән иде. Һәм гомумән без Татарстанда андый. Гомумән без менә бу яздыра башлаган көнне карантин ничә көнлек игълан ителде. Әле игълан да ителмәде инде. Ителмәде инде ул. Юк, Бездә инде санитар эпидемиологик режим. Кайбер чаралар бетерелде инде, Кичектерелде. бетерелде. Һәм тагын шул университетлар ябылды инде. Ябылды, әмма без әлегә укыйбыз. Без сезнең өчен тырышабыз, сезнең өчен подкаст яздырабыз. Кыгылар, кнетулар, әле кайчан инде Русча әйткәндә рискуй своим здоровьем. Аларны Университетка киләбез. вот. Аннары кичә җырны ишеттегезме коронавирус турында? Мишәрләргә тими ул. Менә шуны ышанмадым, мишәрләргә. Татарларга тими, мишәрләргә тимәйме? Татарларга дигән сүз юк, Мишәрләргә Юк, син башладың сүзеңне. Әнә ул Рәйдәдә бар бу шигырь. Ул хәзергә тәкъдим итәчәк. Аның 2 генә куплеты бар. Җиткән инде. Кытайларга барган идем, анда халык күп үлә, бөтен дөнья тызбыз килә, имеш безгә дә килә. Кайгырмагыз, шикләнмәгез, вирус безгә килми ул, курыкмагыз туганнарым, мишәрләргә тими ул. Менә. Татарлар үзе Димәк, бүле. Ничек мишәр булып була хәзер? Белмим, миндә дә сорау куясындыр Ильяс. Мишәр Башкортстанга китәргә. Можно как-то искусственно. Мишәр яклары безнең чистайлармы, ягышмасам чистайлар. Аксубайлар. Аксубайлар. Чистай. Ну, кайдан инде мишәри? Сәсәкле чәйнектән сәйтсәң, син мишәр буласың, ягышмасам. Мишәр өчен керәшеннәр бит. Чәчәкле Чистай хатынны алып батам. Синең бөтен шансларың бар. Кыскасы бу җыр безнеке турында түгел. Безгә тиешәк бу. Фейкка кагылышлы тагын бер 2 көнлекме, 3 көнлекме тагын бер шундый WhatsApp'та инде аудиосообщение килде. Анда бер егет, бер ират инде шундый каты тавыш белән сөйли. Хәзер аңардан цитата китерәм. Пацаны общался со звонником. Ну кто знает, вы же знаете, что он работает в Москве в Министерстве здравоохранения. Пацаны, общался сегодня со звонником. Ну, кто знает, вы же знаете, что он в Министерстве здравоохранения в Москве. Короче, они бы уже все закрыли давно, но просто правительство не хочет паники народа, потому что народ ломанется за продуктами и переубивает там друг друга в магазинах. Поэтому готовьтесь к минимум 2-недельному карантину вообще на домашке абсолютно.
подкупите продукты на парочку недель, чтобы вообще из дома даже не выходить и вообще не думать. Сөйлеп кетейін де, қазір бүтін метроларны ябашақлар, мәктеплерні ябашақлар, университетларны ябашақлар, магазинларда бір қалмайшақ, шоңа көре тезгіне барып магазинлардан әйбірлер алығыз, баларыңыз білен урамға шықмағыз, қойтқаш егізді қоларыңызны, биттарыңызны еуғыз деп енді. Һәм әлі шунсы қызық, аның һәр бір жерде, өз айтмышлы знакомый бар. Башта ол Мәскәудәге өзінің дусты турында сөйле, Министерство здравоохранения эшләүче. Аннары знакомый из Италии деп әйтә, аннары знакомый из Барселоны сказал деп. Человек мира бу. Һәрбер дөньяның һәрбер җирендә аның нидер танышы бар. Һәм шулай ук ул аны 4 минут дәвамында яздырган әлеге аудиосообщениене. Һәм чынлап та аңа ышанасың, чөнки аның тавышы шундый каты беренчедән. Һәм ул ничектер җитди һәм үз сүзләренә ышанып сөйли. Һәм менә һәрбер менә шул әгәр дә игътибар итсәгез, һәрбер аудиосообщениедә һәрбер сөйләгән кеше ничектер ышандыра сыман. Әгәр дә беренче тапкыр тыңлайсың, ничектер теге яра бу нидер көлке дип игътибар итәсең, аннары тагын икенче тапкыр кабызасың, ничектер инде җитдирәк кабул итә башлайсың. Аннары нидә Хөкүмәт берничектә реакция бирмәгәч, берничектә бу әйберне комментарий бу коронавирус турында комментарий бирмәгәч, шуңа ничектер инде бу кешеләргә ышана башлыйсың. Һәм тагын әле кичә бер хәбәр таралды, шулай ук WhatsApp'та, ночью с вертолета будут дезинфицировать дип, сәгать 11-дән 5-кә кадәр. Миндә таралды сәгать 11-дән 5-кә кадәр вертолетлар карабыдай һәм маскалар таратып җибәрәчәк, җиргә балконнарыгызны ачык калдырыгыз дип. Әйтәм нәрсә инде бу менә вроде инде акыллы кешеләр. Балкон ачып карамаган Чулпан. Булгандыр. Бездә балкон юк. Мин карабыдайсыз калдым. Ужас. Студентларга халява булыр иде берни кадәр дәрәҗәдә. Җыеп калырлар карабыдай. Барыбер яшәргә кирәк бит әле коронавирус дисәк. Мин шәп көтеп тормадым. Минем бит әле ул кадәр җүләр булсам да теге балконга чыгып карабыдай күптән төштем. Авылда бар диген. Авылда барсы да бар. Менә Авылда карабыдайсы. иң төп теләгем авылга кайтып китү. Анда төп проблема малтуарга. Малтуарны карарга чыгабызмы, юкмы бүген су җитәчәкме аңа, ун җитәчәкме фәлән теге анда коронавирусның да, шуртың да, башкасы да кирәк түгел. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә сезнең фикерегезчә нигә барлыкка килә әлеге фейк яңалыклар? Һәм ни өчен хакимият бернинди дә комментарийлар бирми, берничек тә аңлатмый? Хакимият мәсәлән, шул ук әгәр дә бу француз турында алсак, ул аңа нидер комментарий бирде, ләкин әлегә менә башка яңалыклар турында бернинди аңлатмалар да юк. Бәлки ул нигезле түгелдер. Нигезле булмаса да халык курка бит. Мәсәлән, Халык курка инде, ул син хөкүмәт белән халыкны, бу хөкүмәт барып күбрәк беләдер инде. Халыкны ышандырып була. Белгәч аңлатсыннар алайса, нигә теге фейк таратучы кешеләр ышандыра кешеләрне, хакимият бернинди дә сүз әйтә алмый. Һәм берничек тә аңлата алмый. Гомумән илдә ничә авыру кеше бар, ничек гомумән дәваланырга, бернинди аңлату да нормаль аңлату юк. Менә һәрбер кешегә барып җитәрлек. Мәсәлән, телевизорда гомумән әлеге телевизорда бу коронавирус турында хәбәр юк миңа калса, чөнки ялларда мәсәлән авылга кайттым, авылда һәрвакыт телевизор кабынган. Шәһәр, чөнки Казанда телевизор гомумән юк, шуңа карамыйсың, авылда кайтканда ничектер күз төшә инде. Һәм бернинди сүз дә аның турында ишетелмәде, гомумән коронавирус турында. Син ничәсе кайттың соң авылга? Әйтмәсәң. Суббота. 15-ме? Шимбә көне. Ничәсе? Узган атна. Ничәсе генә 15 көннеме? Ну, Ничәсе безнең эпидемиологик режим сезне әйтеп тә бетердем. Санитар режим, короче, безгә кайчан билгеле булды соң? Шул вакыттан соң да бездә тотындылар бит. Россия белән Акбарс билетлар тарата башлагач, шуннан соң билгеле икенче көнгә билгеле булды. Гомумән бу атна башыннан телевизорда коронавирус турында сөйләр язсын. Әйтмәс идем, мәгълүмат җитмәслек дип. Просто беләсеңме нәрсәдән? Төп сорау бит, нигә тарала хәбәрләр? Һәм нигә кеше ышана?
Кешеләрнең аларның менә мин үземнән чыгып әйтәм, начарга ышану теләге шулкадәр көчле ки, алар хәтта менә теге вирустан гади шәхси гигиена таләпләрен үтәп тә сакланып була дигән нәрсәгә ышанмый, әмма дә ләкин анда күктән кара болай төшәсенә ул ышана, менә ансына ышана. Менә бусы инде теге безнең Халыкның бу кешенең Менталитеты. менталитеты һәм кешенең характеры һәм кешенең табигаты инде. Ул начарга ышана, әмма яхшыга ул беркайчан да ышанмаячак. Менә шундый сорау бар. Әгәр дә бездә гомуми карантин игълан итсәләр, менә өйдә генә утырыгыз, өйдән чыкмагыз дисәләр, Россия кешеләре шулай утырачак. Мәсәлән, Италиядә хәзер шундый карантин бар. Кешегә анда гомумән штраф салалар бу гомумән. Гомумән әгәр мәсәлән Китайда шундый хәл булды ел башында, анда январьда, февральдә шулай аларга өйдән чыгарга ярамый иде. Барлык әйберләрне алдан сатып куярга һәм өйдә генә утырырга. Бары тик әгәр дә бик ашыгыч булса гына, бик кирәк булса гына, мәсәлән, больницага бара кирәк икән, алар чыга алалар. Ләкин башка очракта чыга алмыйлар. Бездә Россиядә шундый гомуми карантин кертсәләр, Россия кешеләре өйдә утыралар идеме? Һәм бузмас идеме бу карантинны? Сез үзегез өйдә утырырыгызмы? Авылда ие. Авылда, миңа калса авылга үчек мондай вирус бар бит алмай. О, көчле. Мәсәлән, Бүтән нәрсәне җиңә. Сәдәк белән чыга ул вирус каршы. нормально. Утыра алыр идек дип уйлыйм, чөнки кеше шуңа әзерләнә башлады. Хәтта бездә карантинда гомум карантин игълан итмәсәләр дә, ашанда ягышмасам, хәтта мин күрдем, инде махсус тележкалар сата башлаганнар. 3000 сумнан. Теге анда туалет кагазе, макароннар, шәйләр, фәләннәр. Инде халыкны маркетологлар да әзерли шушыга. Бу Бизнес все-таки. туалетный бумага турында Twitterда бер язма күргән идем. Анда бер кеше яза инде. Әгәр дә булай дәвам итсә, Челнинский завод бумаги скоро таифны сатат. Ой, дөрес. Туалетная бумага ул икенче нефть. Бәяләр артты соң? Әлегә юк. Антисептик кайы. Гомумән кара булганнар. Ул бит инде мөмкинлек юк. Әлегә юк. Артмады. Алай ялгышмасам, алай артырга ярамый бит. Име? Теге зирәдән зирәгә. Ну бу у нас свободное ценообразование. Шоймыни. Хукукый яктан мин бераз гына тупой. Сән шабарга кирәк. Ну, мәсәлән, әгәр дә интернет-магазиннарда күзәтсәгез, анда бит инде мин мәсәлән маскалар кирип караган идем, анда бөтенсе язылган диге скидка дип. Озонда менә мин мәсәлән антисептик эзләгән Мин идем. реклама ясамакчы өчен интернет-магазин дип әйткән идем. Кешеләр дә берсен өчен каян заказ бирергә әйтү мин. Анда антисептиклар мәсәлән товар нет наличие дип чыккан иде. Ну, анда Ниле антисептиклар теге. антисептиклар юк бер кайда да. Мәсәлән, аптекаларда да, интернет-магазиннарда да бер кайда да юк гомумән. Маскалар әле бар. Мәсәлән, респираторлар. Бөтенләй реклама инде. Үземнең бизнесым бар. Бөтен җирдә сабын җиртәсең. Ачы сабын әбиләр куллана. Әйе, Бөтен зараздан, бөтен. Әше су дигән. Әше су һәм әше сабын. Нинди ачы сабыны? Бездә ачы сабын диләр. Кер сабыны. 72%. Кер сабыны. Аңлашылды. Ул Диалектлар. бөтен зараздан да. Әйе. Сезне ниячәк? Бөтен авырудан саклаячак кыскасы. Рафида, син өйдә утырырыңмы? Утырар идем, авылда булсам. Ник авылда? Мәсәлән, сез бит Юк, Казанда утырмас идем. Монда куркыныч. Мин монда ничектер белмим. Шумлы. Әйе. Монда фатирда бар керер шикелле ул. Һәм мин монда үзем Әлегә генә. авырулар. Безнең кызлар китә, мәсәлән, минем бүлмәдәш Алар кызлар. атайдылар дигән. Алар китәләр, әйе. Мин мәсәлән калам, белмим мин нишләп бетәм анда. Ильяс та кала бит син белән. Монда уже икенче тема бар. Без Пусть говорят тапшырылы. Без бер общагада яшибез. Шуңа күрә. Әйе. Нәрсә генә бүлдереп кенә әйтәм. Менә алалар бит инде теге халык кибет киштәләрен бушата башлады. Масса күләм прям анда яу белән киләр киштәләргә әйтик. Менә алар бит алар башларына килми микән? Алар аркасында дефицит булырга мөмкин дип. Менә кемгәдер бит ләкмәс, кемгәдер менә нормаль шундый акыллы кешеләргә Бу үз магазин вакытында бит аннан соң җитмәскә дә мөмкин менә ул кара бодайлар бу магазиннар турында шулай ук кичә WhatsApp'тан бер скрин килде инде, анда бер хатын кыз аңлата инде, нигә бу полкалар
буш тейбинде. Магазиннар махсус эшли, мәсәлән, теге кеше күрсендә кергәч күрә инде полкалар буш һәм әйдә алырга кирәк тейбинде. Шуңа алар әйберләрне бөтенләй куеп бетермиләр. Шулай ук маркетинг. Маркетинг уйып. Аба. Аларның чиратымында хәзер. Нинди заманда яшибез? 21-нче. Юк, коронавирустан һәркем үзенә ниндидер файда алып калырга тели чынлап. Тагын шундый бер кызык факт. Хәзер шулай ук интернетта мондый хәбәрләр таралды инде, блогерлар коронавирус белән авырга телиләр. Теге хайп күтәрү өчен, репутациясе теге СМИда сөйләшүне, алар турында сөйләшү өчен. Нидә особенно аеруча чит илдә мондый бу идея популяр. Һәрбер блогер шуның белән авырып калырга тели. Монсы инде Россиягә да килделәр. Ну нигә авырып карарга, аны болай да кешене ышандыра алалар бит инде. Ну менә шуңа аның өчен җинаять әйбер каралган буга ягышмасам. Ялган мәгълүмат таратуга бәйлеме алай шулай эшли алалар. Ләкин әле сезгә шын булсын өчен, прям анализлар белән нитсен өчен әле чынлап та авырга телиләр. Ләкин әгәр дә чынлап авыра алмаслар, миңа калса мондай очраклар күренәчәк нидә. Мәсәлән, шул YouTube-та да, Instagram-да да. Карарга була менә. Акча өчен. Бу бит хайп, бу репутация, син күтәрәләр, сине белә башлаячаклар. Бу ахмаклыкның ниндидер дәрәҗәсе инде. Медиада синең исемең күтәреләчәк. Әллә син шулай эшләр инде? Мин андый вирус белән контактировать итмәсәм, мәсәлән. Мин блогер түгел, ләкин Күзәтүче буларак әйтәсең. Шулай да, әгәр дә үземне, мәсәлән, блогер дип күз алдына китерсәм, белмим. Ну, әгәр дә мин авырсам, әле әтерләшәкме мен кире? 7 кеше терелгән бит Россиядә. Ничә кешенең? Ну, 7 кеше терелүе это нәрсәдер аңлата инде барыбер дә. Әгәр дә Үлмәгән бит. соннарны карашак, Әлеге. соннарны карашак, шуннан да әлеге коронавирустан үлү очраклары бик түбән. Анда 2-3% кына һәрбер авыручының. Ләкин монда бит үлүчеләрдә үлгән кешеләрдә проблема түгел, проблема башкада. Чөнки бу вирус тарала һәм әгәр дә таралган саен күбрәк кеше авырый башлый һәм больницаларда урын җитмей башлаячак, тагын кешеләрне дәвалый алмаячаклар. Шуңа күрә, әгәр дә бу вирус тарала икән күбрәк, бу инде күбрәк үлүче кешеләр булачак дигәнне аңлата. Шуңа күрә туктатырга тырышалар. Минем шундый хәзер фикерем туды. Бу фикер бөтен акыл законнарына каршы килә торган фикер. Һәм бигрәк тә синдә син бу фикерне яратмаска мөмкинсең. Миңа калса бу ниндидер бер безгә өстән бер знак һәм бу ниндидер бер чистка безнең дөньяда. Ильяс көлмә, дөрестән дә шулай. Безнең дөнья шулкадәр пычранды һәм әшәкеләнде. Һәм бу безнең әҗребез миңа калса. Аллаһ бит конституция кертәме? Мин Аллаһ димәдем. Ярый, все. Мин Аллаһ дигән сүз әйтмәдем. Всё. Мин дини яктан карамадым. Мин әйттем, бу безгә ниндидер бер үзебезнең гамәлләребезгә, кешелекнең пычраклыгына бер җавап, табигатьнең дип әйтик ярар. Аллаһ булмасын. Һәм үзенә күрә бер чистка. Чума кебек. Бер летучий мышь ашаган китайцы өчен шундый чистка. Кытайларның ялгышлары. Менә Кытайга килгәндә, хәзер Кытайда 84% авыручы кешеләр дәваланган. Анда киресенчә хәзер Менә Кытай хәзер терелде һәм бөтенесе безгә таба бара. Хәзер Европа күчте. Европа безгә. Аннан Татарстанга килә инде. Мәсәлән, аларда хәзер 18 апрель көнне аларның футбол сезоны яңартылачак инде, дәвам итәчәк. Бездә евронда бетерделәр, күчерделәр. Акбарста. Кемгә нәрсә? Кемгә нәрсә миңа Билетлар әрем. Тагын бер сорау бар икән әле. Сез үзегезнең температурагызны еш тикшерәсезме? Мәсәлезне? Температураны. Юк. Кул белән әйе. Кул белән маңа тотып карыйм. Мин сизәм, минем температура күтәрелсә, минем уң колагым яна башлый. Мин шуннан гына беләм. Мин менә кичә беренче тапкыр тикшердем температураны. Һәм 37.7. Юк, 36.6. Молодец. Атасам симәсия шаптырмасый. Кызларны җыярда шул китә. Мен тикшергәнем юк әле белә. Белмим соңгы арада. Ну, әгәр дә куркасың икән тикшерергә кирәк. Юк, сез куркасызмы коронавирустан? Һәм нинди саклау? Әйтәләр бит, әгәр дә үзегезнең тикшергә телисез икән, температурагызны тикшерегез дип. Чөнки әгәр температурагыз нормаль икән, бернинди куркыныч та Димәк, сез нормаль кеше. Мәсәлән, анда арта икән, теге 37-дән дә артып китә икән, бу инде Саклык чаралары күрәсезме соң? Саклык чаралары. Менә Ул җавабыз.
Сен, Афиля. Иә. Ол айтып еді сабынларымды. Шунгит. Ақ қара. Сен? Мен неден интернет-магазиннан респиратор заказал. Неге сен бізге айтмайсың мұндай бірлерін? Сенің исән қаласың келе, біз қырылып бітсек те ярай. Қалмадың ма? Міне, шуны турда айтасы келе. Ресми қошан келбештешек, 28 март. Ikisi kelle karantin bітемі қошандырында білмеймін. Ильяс маска кие. Ну, мен ғайыплы төгіл, неше деймді. Шулай кетіргеш. Мен, мәсәлән, қол юам, бірер қоян келіп кірсем, су ішем, салқын суны обязательно. Битіңні еуасың айым? Қолға антисептик сүртем. Қолға антисептик сүртем. Секунд сайын. Андан соң біздің Шолпан белән икебезнең метод бар, самый проверенный дип әйтик, ол Кытайлар янында суламыйбыз. Әйе, бұны национализм. Ильяс, сақланғаны сақлармын деген. Біз міне кеше көрдік, Балмын урамында енді маска киюшілер көбейген. Чөнки қазір медиа өлкәдә, СМИларда аеруча бу хәбәрне ничек әйтим, тараталар, монда тегендә, һәм шуңа күрә кеше күбрәк укый, һәм күбрәк курка башлый. Һәм маска киючеләр. Миндә моны бу масканы заказ итмәгән булыр идем, ләкин ничектер барбер шикләндерә. Қорқыттың міне. Сен қорқыта бетердің? Мен ғайыплы барсың. Коронавирус шарала мен ғайыплы. Әнне бұл қорқыныштар кішілерні қырғыйға әйлендірмәс ме? Мен мені бик қорқамын солай бар. Нәтижесі деп әйтмеймін, мен сол карантиндар біткәш кішілер әлені дүниядан қосқан көбік тұтарлар көбік өздері. Бір әйбігін айтып алайым әні, қазір Рафида әйткен сөзге бек не бола өтігі. Яқшы шарықлаймәк көбік. Жарыт лето бір атнаға кеткен болған қоядыр пустыняға неге бірнен де интернет связьға шықмаған, мұндағы цивилизация білен һәм қайтып кіргенде кері өзіне енді өз шәһәріне білетін коронавирус ол шақ қатқан бұл нәрсе бір атна ішінде нәрсе өзгерді деген менің дүнияда нәрсе бара деген медитацияға кеткен болған ол тігінде қойды қырларға бұрындарға міне Мен нәрсе дейтірік. Россия кішілерін коронавирус қырғайландырмайшақ, конституция қырғайландырайшақ. Конституция өзгертешек Россия кішілерін. Ләкин конституцияға кіргенше дағын бір сұрау бар. Сіздің фикрінше бұл эпидемия түгіл, пандемия қошанға қадар дауым етешек, һәм эпидемияға қадар өсешек ме ғұммен? Чөнки ненің вирус таралуының екі стадиясы бар, бірісі пандемия, һәм екіншісі эпидемия. Өстермесе дейінен эпидемия қадар? Неше ой дауым етешек мені яқынша, сізніңше? Ғұман ол бүтіндей біткенші дейіп әйтуің? Ну, міне Китайдағы сыман. Қошан тіріле башлайшақ. Міне Китайдағы кебік вақыт енді мен өз алайым. 3 айдан соң болдым аларда. Китайның бұл, неше айтайым, мисалын бұлай деп оңатар. Қытайлар бик дисциплинар, алар үйдегіне отырғандар, һәм шуңа күрә башка ауручылар булмаган. Бездә алай булачакмысың? Юк. Син бу сорауны биргән идең. Бездә дисциплина белән юк, бездә беләсеңме? Ничегрәк, ни себе, ни людям дигән нәрсә бар безнең менталитетта. Менә мәсәлән, мин авыру икән, мен үзем атап әйтмим, мин авыру икән. Мин әлбәттә чыгачакмын урамга, ник мине настроить итәргә тиеш. Бүтәннәр дә әйдә заражаться итсен. Менә шулай булачак. Мин шуны әйтәм, бездә ни себе, ни людям дигән әйбер бар. Алай ярамый шулпан. Мин үзем әйтим бит. Ну как бы вообще в принципе как бы. Мин беләм ярамаганын. Үзеңнең сәламәтлеген кайгыртмыйсың икән, син бүтәннәрнекен дә уйламаячаксың. Бездә менә шундый нәрсә бар. Һәм менә Франция кешесе тапкан, ул үзе бит врач, безгә мәгълүм булганча инде үзе табибларга барып әйткән, изоляциягә үзе карантинга үзе ябылган. Бездә авырткан кеше беркайчан да үзенең чирле икән белгәнмәячәк. Ну, әле белдертмәү бер хәл, аны бит әле тикшермиләр дә. Ну, ийләр буенча йөрмәсләр бит инде, ансы шулай ук начар булыр. Нигә йөрисез, нигә килерсез дип тагын кеше минуста бер ие. Бар минуста бер ие. Нинди генә саклану чарасы. Бар минуста башаклар бездә. Ну, куркынычсызлык эшләнәме ул? Куркынычсызлык өчен эшләнмиме? Бездә минуста бу. Ну, әгәр дә безнең дисциплина белән карасак, миңа калса бу вирус якынча
4-5 ай әле дәвам итәчәк. О, Гомумән Чөнки- 1 ел диделәр бит инде, белгечләр. Планнарыбыз Чөнки вакцина анда 1-2 ай эчендә әзерләй алмыйлар. Вакцина Кәбисә елы. 1 ел эчендә әзерләнә. нинди булды. Кыскасы Ванга әйткәннәр чыгмакчы. Ильяс катары буны удар булды. Ул бит ышанмый инде нәрсә. Икенче темага күчек. Конституция күчек. Конституция һәм Путин дип атала әлеге тема. Яңалыкларда, Россиянең һәрбер кешесе беләдер инде, яңалыкларда әйтелгәнчә, Путинның алда булган срокларын, русча әйткәндә, обнулили. Путин безнең белән 36 елга кадәр калачак. Һәм бу конституцияны үзгәртү аркасында килеп чыкты. Чөнки кече үзгәрешләрдән башланган конституция үзгәреше иң төп үзгәрешен килеп җитте. Если бы я считал, что тоталитарная или авторитарная система является для нас наиболее предпочтительной, то я бы просто изменил Конституцию. Как вы понимаете, это было легко сделать. Это же не требует даже какого-то всенародного голосования. Это достаточно было провести это решение в парламенте, где у нас было больше 300 голосов. Я сознательно ушел на вторую позицию. Нет, ну это уже наглость. Без Путин белән тудык, һәм Путин белән үләчәкбез. Мондан соң бу түгел. Үләбез Кыз шушының белән тәмамланды. үләбез мәле юкмансы ярар бер хәл, ләкин ярты гомеребез аның белән үтәчәк ансы Үтеш инде бу байда. факт. Якынча Россия кешесе 60-70 ел яши. Безнең Син ул яшькә кадәр җитәсеңме? мондай хәлләр белән җитә алмасмын дип Әле уйлыйм. вирусы килеп кыртыр. Нам партия, мать, комсомол, наш отец. Ну-ка ты, стоять, хорошо, молодец. Мы не станем петь под чужую дудку. Нам радостный горн играет побудку. Синең әйтәсең килә, бу обнуление теге начармы, юкмы һәм бу нәрсәгә Как бы монда сүздә булырга тиеш түгел теге хорошо дигән. Чөнки бер кешенең хакимияттә Шул кадәр утыру. 36 ел утыруы, ул ничектер стагнациягә китерә һәм монда инде бернинди стабильность булмыйча, киресенчә аска таба төшү булачак. син борынгы Римны искә төшерсәң, анда Син әйтә- бер кемсең әле бер император 43 ел ялгышмасам утырган. Син әйдә анда борынгы Рим белән чагыштырма, безнең 21 гасыр урамда. Син Борынгы Рим белән 21 гасырдагы айырма миңа калса теге вакытта әйбәтрәк булгандыр. Вируслар да булмаган. иң кызыгы Путин үзенең идарә итү вакытында берничә тапкыр кабатлаган инде. Я ни за что не буду менять конституцию. Я ни за что не буду менять конституцию. Это незаконно. Я не хочу идти против закона дип. Хәзер хакимиятне идарәне җибәрмәс өчен, чөнки хәзер идарә миңа калса ул хәтта аның идарәдә итәсе килмәй, ләкин ул идарә итүне кулыннан җибәрергә курка. Мәсәлән, ул әгәр дә башка президент килә икән, аның преемнигы булмый икән ул кеше. Нишләтәчәк ул Путинны? Билгесез. Шуңа күрә бу аңа куркыныч. Ник Ләкин- нәрсәдән куркам икән? Ул аны бит инде һәр хәлдә ул преемнигы теге бездә бит инде междусобеслар елы түгел үтереп атмаячак. Нинди булса бер должностька бер хәл күчерергә. преемнигы. Миңа калса бер хәл преемнигы, икенче хәл әгәр дә бездә конкурентлы сайлаулар үткәрсәләр һәм башка берәр аңа аның ничек әйтим конкуренты килсә, бу аңа куркынычрак. Ләкин миңа калса алай булмаячак, әлбәттә. Хәтта алар теләсә Путин китергә теләсә дә, ул преемнигын калдырачак инде. Чөнки башка кешене куймаячак ул анда. Һәм безнең гомер дәвамында Путин башта үзе булачак, аннары преемниги, аннары преемнигының преемниги. Синең уйлавыңча, менә белмим синең уйлавыңча, ничектә минем уйлавымча, безнең безнең хәтта йомшаграк әйтергә кирәк инде. Безнең Путиннан да начаррагы һәм Путиннан яхшырак кеше белмим инде. Безгә средний кеше килмәячәк тә, яхшырагы да килмәячәк. Чөнки минемчә хакимияттә бөтен кеше бер төрле. Нинди генә вәгъдәләр бирсәләр дә.
Власть меняет людей деген әйбер, Менә ул шу синең фикерең, кыскача әйткәндә, Путин алыштыргысыз дип әйтәсең килә инде син. Аны алай алыштырыр демәде кеше юк дип әйтәсең килә. Юк, алай демәде. әйтми ул. Минем беләсем килә, минем күрәсем килә менә шул кешене. Чыннан да вәгъдәсен үтәячәгенә минем ышанычым юк бер кемгә дә. Оппозициягә дә, оппозицион булмаганнарга да. Әгәр дә ничек әйтим, хакимият үзгәреп тора икән, алар нәрсәләр эшли башлаячак. Мәсәлән, Синең бармысың гарантия ышанычың менә аның урынына килгән кеше бездә үзгәртәчәк, бездә барысына яхшы якка. Бәлки әгәр дә безнең илдә конкурентлы сайлаулар була икән, мәсәлән, ул килде 6 ел утырды, әйме? Һәм тагын сайлаулар була. Халык күрә, ул берәй бер эшләми. Булды, син кит, син безгә кирәк түгел, безгә башка кеше кирәк. Без башканы сайлыйбыз. Аннары тагын ул кеше утыра. Мәсәлән, әгәр дә ул яхшы эшли икән, халык аның тырышуын күрә икән, аны икенче тагын срокка калдыралар. Икенче срок бетте, ике сроктан күбрәк утырырга ярамый безнең илдә. Ярар, но син яхшы эшләдең, ләкин без бернәрсә эшләтә алмыйбыз. Без конституцияны үзгәртә алмыйбыз, сиңа удобно булгач кына дип. Шуңа күрә без тагын башка кешене сөйләйбез. Һәм менә әгәр дә демократик илдә конкуренциялар чектер киресенчә стабильностьны булдыра. Бездә бу күп кеше әйтә инде, менә бездә стабильность, бездә барысы да яхшы, анда акчаны түләп торалар, без елына бер тапкыр анда Турциягә барып кайтабыз дип. Ильяс, бу безнең бит инде тарихның менә төбеннән үк безнең илебезнең шул әҗере бит инде бу. Безнең халыкның менталитеты полумонархический. Балар без өйрәнгәннәр нидә? Ничек әйтим? Без булганны шөкер итә беләбез. Без демократиягә да нәрсә икән дә белмибез бит аның. Без аны күрмәгән. Ләкин ул бездән тора бит. Без аны татысак та, без аны шундук беләсеңме? Кайтарыгыз безгә киресен диячәк без. Менә иманым камил 80% кеше шуны әйтәчәк. Бу начар әлбәттә, әйтеп киттем. Кайбер кешеләр Путин алыштыргысыз дип әйтә. Ягъни, мәсәлән, без сезнең белән килештек ди, аны алмаштырыр кеше юк дөньяда. Без менә Путин алыштыргысыз, аны алыштырыр кеше юк дөньяда. Россиядә да юк аны алмаштырыр кеше. Ләкин карагыз, Путин бит мәңгелек түгел. Ул кайчандыр үләчәк. Сүздә юк. Ул анда Хәтта мин гарантия бирә алмыйм. 36 ел утырды. Ярар, әле тагын әгәр дә сәламәтлеге булса, тагын калачак әле ул берничә елга. Ярар, но ул бит мәңгелек түгел, ул кайчандыр барбыр үләчәк. Һәм бу стабильлек бетәчәк бит. Менә Путин сез алыштыргысыз дип яшәгән чор стабильле булды, ләкин Путин үлгәч стабильлек гомумән бетәчәк һәм сез үзегезнең балаларыгызның йөзенә ничек караячаксыз? Чөнки илдә хаос барлыкка киләчәк. Путин үлде, аны алыштырыр кеше юк. Теге һәрберсе хакимиятны бүлә башлый, миңа кирәк дип. Һәм илдә тагын икенче 90-е могут башланып. Үткән бар, ләкин тарих цикличный. Теге балалар аннары сез бит үзегез гаепле как бы. Чөнки гомер дәвамында Путин алыштыргысыз дип килдегез дә, Путин үлгәч нишләргә белмисез. Әгәр дә мәсәлән сез бер кешене сөйләсез икән, аннары икенче кешене сөйләсез икән, бу бит как бы сез аңлата, менә сез тарихны үзгәртергә тырышасыз, тагын хакимиятны үзгәртергә тырышасыз дигәнне аңлата. Аблай сез куркып яшәгән сыман буласыз. Чөнки стабильлек ул минемчә курку дигән аңлата. Чөнки нәрсәдер үзгәртү гомумән, нәрсәдер үзгәртергә курку, бу мен калса хәтта начарлык түгел, бу илне боза. Илнең хакимиятын боза, чөнки алар сизә бу халыкның безне үзгәртергә теләмәүләрен, үзләренең үзгәртергә теләмәүләрен. Һәм алар теге моннан урлыйлар, тегеннән урлый башлыйлар һәм гомумән хакимиятны бер кулга гына җыялар һәм биргә курка башлыйлар. Главный закон страны принимается в невероятном темпе. Вчера утром Государственная Дума принимает его. Днем рассматривает Совет Федерации. В 8 часу вечера финальный текст поступает нам в Мосгордуму. Сегодня мы уже должны его принять. Ночь. Одна ночь на изучение главного закона страны. Тагын Конституцияга бит төрле поправкалар инде, төрле поправкалар тәкъдим ителде. Һәм күбесе аның кабул ителде инде. Госдума тарафыннан да, Совет Федерация тарафыннан да, Конституцион суд тарафыннан да, Путин тарафыннан да кабул ителде әлегә. Һәм бер
Yok. Bir поправка kabul edilmedi. Bu поправка türelerinin şitildagi jirlari turunda ham o'z isimida bo'lgan mol mulkatlari mol mulkatlari turunda. Ya'ni haligi поправка türeler mınday şitilde bireyberlerde bo'lmasqa tegish deganini anglataydi. Lekin ular bu поправка uchun tovush bermadilar. Endi o'zimniki nishik birasin kishiga deganday. Bunda kommentariyalar kitobda kerakmi hatto? Bu поправка hokimiyatning yuzini ko'rsatadi. Ko'rsatadi. Ham bigup motor yuzi tugul, bigup yaxshi profili tugul. Tag'in bir so'rov sizga, siz javob berasiz. Rossiyadan ketarga vaqt tugilmi? Chunki qarag'iz. Ketib bo'lmaydi. To'xta, hozir qarag'iz. Putin 36 yilga qola. Bizda tezdan suverenniy internet bo'lacak. Zanaveslar yopilacak, chunki suverenniy internet hokimiyat bizga narsa beracak, biz shuni g'ina o'qiy olacakmiz. Konstitutsiya o'zgaradi. Ya'ni biz Sovetlar Soyuziga kira qaytmaymiz, taga zanavesklar yopiq, kishi bir qoida keta olmay, bordik. Totalitarizm какой-то. Biz ma'lumotni bordik. O'zimiz shundagina bila olamiz. Yevropadan narsa borganin, umuman Amerikadan narsa borgan bizga aytmaylar. Aytirgan mumkinlar, lekin o'zlarining ishi o'ng'aylar, shunday aytirgan mumkinlar. Menim har vaqtda shunday tuyg'u yashadi o'zimda. Kelmadimi shunday fikr? Ketirga kerak deb. Mana shu konstitutsiyon o'zgarishlardan so'ng. Tug'andan beri Ilyas. Tug'andan beri bir xil. Mana bu konstitutsiyon o'zgarishlardan so'ng injektor. Mesela menimda shunday fikr bo'ldi. Taga ingliz tilini o'rgana boshlarga aytdim ham, taga biroq ketirga. Chopin sinchili boshlagan edim. Davom et. Esimni bo'ldirdim. Qo'ydi. Menim shunday gil shunday fikr yashadi. Menim Tataristonni har vaqtda Rossiyadan ayirib olasim keladi. Men bilaman ildagi vaziyatni. Vatikan внутри Италии. Men bilaman ildagi vaziyatni. Aybat tugul. Shulay, ammo men bilmayman, balki sen hozir mendan kulirsin, men butun narsadan da plus to'g'riga yarata turgan kishi kulmasin. Hozir men anglatishga tirishayapman. Bizdan da nasharoq yashovchilar bor deb o'ylab qo'yasan-da, shukr etasan. Bu bizning tatarlarning mentalitetiminsa. Men aytmayman, bu aybat bulay kelishib yashaw deb. Afrika bilan solishtirganda biz aybat yashaymiz, sizda. Lekin bizni Afrika bilan solishtirga kerakmasdan, alla Yevropa bilan. Yevropa bilan kerak bo'lar edi. Ammo mana Tataristonni ayirib olamda, ham men Tataristonni baribir yaratam nendagina bo'lsa-da. Chunki men o'zimga kerakli muhitni, tatar muhitini butun yerda topa olmayapman. Eng tutqani shu menim. Men chetga ketsam, men yo'qotashaqman negizimni, men yo'qotashaqman ta'mirimni, men yo'qotashaqman madaniyatimni. Chunki menga tiginda Yevropalashirga to'g'ri kelashak. Menga shunisidan qo'rqitdi. Men aytmayman Yevropalashar deb. Menimda muhitni yo'qotashaqman. Shunisidan qo'rqam. Bo'lay ketasim keladi, belgili, chunki sheklarni o'zi, sheklar bizni boshlig'ina deylar bitinda, sheklarni o'zi gorizontlarni kengaytirdi degan anglatdi ham. Dunyoga qarashni o'zgartirdi degan anglatdi. Bo'lay biz ilishindagina bir turli qarash ham bir turli yo'nalishdagina qarab yashaymiz ham. Bu sho'y maqsad. Men Chopinni davom etib aytasi keladi, kishilar shu shitga to'ralib bitgandan so'ng o'zining tomiridan o'z ostidan bilan qo'shin qaytarishni opta. Tigi bilmayman, kelashakni ko'rmayman alay. Shitga to'ralib, lekin ketar edingmi degan savolga javob etib men bizning ostidan o'zlari bitirmaylarmi ular? Bitiraylar, mana kishidan da turib etingda baribir. Kishi o'zi bitirmaskanmikin, hokimiyat mana aytayotgan целенаправленный kishida indidir o'zining ostidan bitirga tirisha. Shu masalan Конституция hozir kiritildi bit, shular bir поправка. Русский народ, государство образующий народ. Ya'ni ruslargina davlatni chegajim. Davlat savshi tugul endi u davlatni tashkil etishda. Shunday, shunday, umuman ruslarni injektor boshqa millatlardan ustirak qo'yib, bu konkret durust. Ham injektor bu hokimiyatning natsionalizmimi? Menga shuni ketiraman, butun shig'ishlarda da shu bizning il boshlig'i bizda Tataristonni
мактыйлар, теге Татарстан белән дус дибез, фәлән дибез, төгән дибез. Бер кайчанда теге татарларсыз булмый дигәнрәк мантык белән чыгышлар ясыйлар. Ишеткән бар бит инде аны чыгышларын. Сезне күргәнегез бар. Шул ук теге 4 ноябрьдә үтә торган бәйрәмдә хәтта теге татарлар коткарган дигән Путинның сүзләре дә бар. Шуннан соң уйлап куясың бит, менә безне яраталар дисең. Ә менә монда конституциядә шундый үзгәрешләр кертелгәч, безне яратмыйлар икән дип уйлап куясың. Һәм бу фикерне генә әйтеп бетерәм конституция буенча. Бу конституция буенча бит инде рабочая группа шөгыльләнде. Ягъни менә берничә кешене алдылар да, алар шул поправка буенча шөгыльләнделәр. Һәм әлеге рабочая группа эчендә анда спортсменнар, артистлар, мәсәлән, шул рабочая группа эчендә Елена Исембаева, легкая атлетика белән шөгыльләнүче спортсменка, но хәзер инде карьерасын тәмамлаган иде инде. Һәм ул үзенең бер чыгышында булай дип, Путин белән очрашуында булай дип әйтте инде. Какая интересная книжка эта Конституция. Я первый раз открыла и советую всем остальным открыть. Прочитала Конституцию нашей страны. Это важно, потому что до этого как-то не было повода и необходимости, а я теперь понимаю, что это очень важная книга, и читать ее нужно всем. Узнала очень много интересного. Конституция үзгәрешләр кертүче кеше Конституцияны беренче тапкыр гына ачып карый. Һәм аны книжка дип атавы да инде. Бер гади кеше икән кыскасы бу группада. Бөтенесе кемдер бик акыллы кешеләр, бик начитанный кешеләр икән. Һәм әлеге кешеләр безнең тормышыбызны үзгәртә. Үзгәрттеләр инде монда. Төптән, тамырдан. Кызлар, сезне физрага җибәрәбез. Рәхмәт. Сау буласызлар, сәламәтлек. Алар коронавирустан саклану чарасының бер төре итеп физкультура белән шөгыльләнүне сайладылар. Мин сайламадым. Кызлар, сүзләрегез? Без нәрсә, сау булашырга тиешме? Мин саулашып карай. Инде начар минем теге алай сау булашасы килми, киләчәктә дә. Очрашырбыз дигән барыбер өметләнәм. Нәрсәгә сүзләребез булыр әле. Карантиннан соңмы? Менә авылда. Безнең айрым выпуск чыгачак карантиннан соң дип аталды. Карантин вакытында идегез видеозвонок аша сөйләшәбез. Нормально. Мин өметләнәм, барыбер очрашырбыз инде. Шәт сезнең белән дә. Шәт әйе. Алла бирсә. Сау булыгыз, кызларым. Безнең икебез яздырган юк әле, беренче тапкыр гына. Табигать аларны шулай яраткан икән, алар димәк бу җирдә яшәргә хокуклы. Аларны бит инде хәзер нәрсә яндырып үтергәме инде хәзер? Аф итегез. Әтиәниләрнең бераз гына бу теге маразмы. Ничә немецны үтердең? Анда синең бабаң ничә немецны үтерде? 66 миллиардка китәчәк ул акчаның.